Аның сыры безнең милләтебездә булган иң кыйммәтле әдәби мирас дип саныйм мин. Һәм менә бу әдәби мираста бик күп вакыйгалар, әйтик, поэманың бер бүлегенә әйтик, Йосыфның төш күрү бүлегенә бер тулайым спектакль куярга була. Әйтик, Йосыфның агалары кыйга атканнан соң, Йосыфның әйтик анда кый астында ятып, аның тилмерүе, аның җафалануын шулай бер спектакль итеп күрсәтергә була. Ягъни ул шул кадәр киң поэма, бу спектакльгә һәр вакытта бу поэмага әдәби мирас буларак һәр вакытта кайтырга була. Һәм мин чыннан да иң беренче бу әсәргә Чаллы театрында эшләгән вакытта Йосыф кыйссасын эшләдем. Ул шундый камерны килеп чыкты инде, үзенчәлекле, кичерәк форматтагы спектакль килеп чыкты. Анда алдык без Йосыфның гомуми юлын алдык. Аннан соң, мен әйтәм, тагын шундый бер бүлеге бар бу поэмада, Йосыф вә Зөләйха бүлеге бар. Менә бу бүлеккә бер спектакль эшләргә була иде, һәм мин бу күңелемдә йөрде дә, ниһаять, инде Казанга Чаллыдан күчеп килгәч, бу әсәрне Йосыф вә Зөләйха спектакленә мин икенче тапкыр шулай иттереп мөрәҗәгать иттем. Алдык Йосыфның Зөләйхага булган мәхәббәте. Ягъни бу кешелек арасында, әдәмнәр арасында була торган мәхәббәт темасын мин беренче урынга чыгардым. Инде өченче тапкыр, каядыр инде хәзер 15 ел артып китте инде Йосыф вә Зөләйха спектакле куйганнан соң, бу әсәргә ни өчен яңадан кайту кирәк иде? Безнең милләтебездә иманга кайту хәзер ныгыды. Хәзер иман турында, театр пространствоннан сөйләү тагын да кирәклеген ишарәләгәч, без бу әсәргә яңадан кайттык. Бу безнең рухи мохтаҗлыгыбыз, Пәйгамбәрнең юлын, аның сабырлыгын, аның акылын без яшьләргә булсын, ул әдәби мирас, әдәбият аркылы булсын, театр сәнгате аркылы булсын, ул теге тәрбия чарасы буларак, гомумән татар әдәбиятын, борынгы булгар әдәбиятын белү өчен без бу әсәргә яңадан кайтырга булдык. Һәм кем белә, миннән соң да башка режиссерлар да, башка артистлар да бу поэмага яңадан кайтаячаклар. Менә әйткәнемчә, анда шул кадәр мөмкинлекләр, вакыйгалар шул кадәр бик күп. Дини аспект турында әйттем, мәхәббәт, кичерә белү, нәфес. Менә поэмада ул шул кадәр яңгырый, һәм әйткәнемчә, бу әдәби мирас әле бездән соң да спектакль генә түгел, инде башка форматта да тамашачыларга, наверное, барып җитәр. Мен әйтәм бит, Кол-Галинең Кыссаи Юсуф поэмасы 700 биттән артык. Бик күләмле әсәр. Әлбәттә, бу әсәрне бары тик укысаң да, ул шул кадәр кешегә инде рухи байлык бирәчәк. Ләкин театр пространствына әлеге поэманы тәкъдим иткәч, аның ниндидер шартларга, ниндидер форматка күчерергә кирәк. Бу очракта менә бу Пәйгамбәрнең тарихын тасвирлау өчен, яшьләргә һәм аларның әти-әниләренә ниндидер бер алым кирәк, таныш алым, аларны бу борынгы әсәргә кертеп җибәрер өчен берничә, әйтик, шундый алымнар кирәк. Нинди алымнар ул? Ул да булса кызыклы музыка, көй. Менә көй белән, ягъни музыка белән композиторга мин мөрәҗәгать иттем, Йосыф Бикчәнтәев исемле яшь композиторга. Бу әсәргә көйне бик үк борынгы аспектларга да, әйтик, тукталып, аның дәрәҗәсен төшермәскә иде кирәк. Хәзерге заман сулышы буенча электрон музыка. Һәм Йосыф Бикчәнтәев моны бик уңышлы гына башкарды.
elektron fəlsəfi muzika белән улан эшләде. Ягъни электрон музыка, менә шундый әйтик, ул хәзерге яшьләргә якынрак, һәм аларны ул бу алым, ягъни гаҗәеп музыка яшьләрне бу әйтик вакыйгаларга алып керә торган бер ысул. Икенче әйбер, музыка бар икән, димәк, драматургия, әйтик, әдәби мирас бар икән. Бу әсәрнең бөтен үзенчәлеге белән аның текстын сәхнәгә чыгару бик авыр. Әйткәнемчә, күләмле әсәр. Димәк, кирәк ниндидер икенче алым белән, ягъни хореография ягыннан, тән хәрәкәте белән бу поэманы укырга кирәк иде. Тән хәрәкәте, ягъни артистларның фикер хәрәкәте бар, һәм тән хәрәкәте. Төрле, әйтик, бүлекләрне, поэмадагы булган бүлекләрне кайбер җирдә без тән хәрәкәте, ягъни пластик рәвешендә без ассызлыклап, тасвирлап кына алабыз, мәгънәсен биреп. Ягъни диалогларны, поэмадагы теге матур сүзне арткарак чигендереп, без гомумән тән хәрәкәте, шушындый күләмле тән хәрәкәте белән шундый визуаль, виртуаль ысул кулланып, яшьләрне җәлеп итәбез. Менә бу икенче әйбер. Һәм әлегедә баягы монда көтелмәгән ут бизәлеше. Монда һәр эпизод аерым бер ут атмосферасына бәйле. Шуңа күрә без чакырдык менә танылган сәхнә бизәлеше, утның бизәлеше буенча шундый бик остаз, утчы дип әйтик, Евгений Гансбург. Менә үч шушындай киттан торган бу яңа спектакль. Без моңа яңаша карарга тиеш. Чөнки мөхит үзгәрде, яшьләр үсте, алар телендә бу әдәби мирасны тәкъдим итәргә кирәк иде. Һәм менә шушы ысул аркылы мин уйлыйм инде тамашачыларны, яшьләрне бигрәк тә әлеге поэмадагы вакыйгаларга тартырбыз дип уйлыйм. Әйтик, безнең эшләү дәврендә композитор белән хореограф, рәссам, кием буенча рәссам белән эшләгән вакытта әллә нинди каршылыклар тумады. Чөнки безне берләштерә торган әйбер, ул да булса әдәби мирас, поэма. Шуңа күрә әйтик, музыканы Йосыф Бикчәнтәев бу әсәр белән инде ул бик күптәннән агуланган егет. Шулай аның әтисе Фәрит Рафкатович Бикчәнтәев та бу Йосыф әсәрен диплом эшләре иттереп тә балалар белән эшләде инде. Аның да теләге бар бу әсәрне сәхнәләштерергә. Әтисеннән күчкәндер инде Фәрит Рафкатовичтан Йосыф Бикчәнтәевка да күчкәндер бу шушындый сәнгати ысул, сәнгать һәм аның алдан язган көйләре дә бар иде. Ул көйләр бит инде юкка чыгарга тиеш түгел дөньяда. Һәм бу булган көйләрне әлеге Йосыф спектакленә Йосыф Бикчәнтәев урнаштырды һәм ул яңаларында менә ул 8 яңа көй язды. Мин үземнең фикерләремне әйтергә мәҗбүр булдым. Менә бу әйтик Йосыф вә Зөләйха тарихында ниндирәк музыка, ашлык заманында ниндирәк музыка булырга мөмкин. Ул тасвирлау белән, ягъни иллюстрация белән шөгыльләнмәде композитор буларак Йосыф Бикчәнтәев. Ул күбрәк игътибар итте өченче колакка, ягъни подсознательный музыка, өченче колакка ниндер философик тирәнлек белән шундый көйләрне каршылык булмады дип әйтәсем килә. Ә менә хореограф Марат Казиханов, шулай ук бик талантлы яшь егет, аның белән эшләгән вакытта аңа бик күп вакытта ярдәм кирәк иде минем тарафтан. Әйтик, бер шушындый тән хәрәкәте ничек итеп тасвирларга була. Агалары Йосыфны кыйга салалар. Ләкин кыю төбендә Йосыфмы, әллә агалар
Агалар кuyuğa килеп төшәләрме шушындый үзләренең нәфесе аркасында, үзләренең үчләре аркасында. Мин Марат Казыйхановка бирдем менә шундый сорау. Һәм әлбәттә, монда Йосыф түгел, агалары шушы кабахәтлек белән алар тирән кuyuның түбәнендә алар үзләре килеп төшәләр. Һәм моны ничек итеп тасвирларга мин Маратка әйтәм. Миңа кирәк киресенчә Йосыф кuyuга түгел, агалары кuyuга төшеп Йосыф белән сөйләшә. Ягъни алар түбәнлеккә төшәләр. Ягъни фикерләр, акцентлар үзгәртергә кирәк, әйме? Менә шул әйберне биргәч, кую эшеннән Йосыф түгел, агалары әтиләренә кайткач, агалары кую эшеннән, ягъни шушындый аерым пространство белән алар бер-берсенә шулай үрелеп артистлар, кую эшеннән аталарына сөйлиләр. Без гаепле түгел. Йосыф менә шулай әйбер сакларга калган иде. Без көтү көткән вакытта аны явыз бүре ашап киткән дип кую төбеннән атасына ялваралар, ышандырырга тырышалар. Һәм моны нәрсә белән үзгәртергә була? Әлбәттә, biz yerleşken, әйтик инде, яссылык. Bu яссылыкны biz аның арткы ягыннан киресенчә эшләп, артистлар бу әйбердән кuyuның үзләрендә, ягъни агалары кuyuның эчендә булып, алар үзләре шушы кuyuга эләккәнлеген, менә шушындый пластик күренеш аркылы biz күбрәк менә бу вакыйгаларның мәгънәсен plastik аркылы, тән аркылы җиткергә тырыштык. Һәм алар бик күп булды. Чөнки Марат Казыйханов яләшкән, әйтик, нидер мәхәббәт темасы икән, ул нидер лирика, әйтик, агрессия булса, үзенең махсус нидер пластикасы бар дип белә. Ләкин менә шулай итеп фикерләргә теге пәрдә артының икенче яктан фикерләү процессын менә Марат белән күп эшләргә туры килде. Әлбәттә, яшьләргә менә мондый каһарманнар кирәк. Шулай ул кино сәнгатендә дә бар бит инде, анимация сәнгатендә дә каһарманнар, геройлар, алар бар. Бу үрнәк аркылы яшьләр азмы күпме барбыр беләчәкләр, менә шушындый гап-гади тормыш кануннарын, ул да булса, әйтик, дөньяга, илгә мәхәббәт, ата-анага мәхәббәт, туганнарга мәхәббәт. Һәм төп әйбер инде, әлбәттә, явызлык эшләмәскә. Якындагы дусларына, туганнарга явызлык булган сайын, явызлык ул үзеңә кайта. Бер-береңне хөрмәт итү. Бу Йосыфта да бар бит инде. Бер-береңнең әйтик эшләгән гамәлләрен, яисә гөнаһларын кичерә белү, шулай ук Йосыфта да бар. Бу каһарман өчен, әйтик, яшьләр өчен менә бу кирәкле сыйфатлар дип беләм мин. Һәм аны театр сәхнәсендә, театр пространствосында менә бу геройның юлын күрсәләр, алар барбыр әзме күпме үзенең күңеленә салып куялар мехрибанлыкны, мәхәббәтне, бер-береңнең әйтик гөнаһын кичерә белү, күрә белү, гөнаһка бармау, үзенең нәфесеңне тыю, кешене кимсетмәү. Менә бу Йосыфта булган сыйфатларны барбыр яшьләр үзләренең күңелләренә алып, барбыр аның күңеленең бер түренә салып куеп, аны саклаячаклар. Һәм үзләр дә сизмәстән алар шулай ук Йосыф кайданырга мөмкиннәр, шулай ук Зөләйха да бик күркәм эшләнелгән героиня, каһарман кызы.